الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Барша мақтау хамда сәна безләрне юктан бар кылган, җин һәм кешеләрне аңа гыйбадәт кылсыннар өчен бу дөньяга китергән, үз кулларын һәр вакыт һәр даим нигъмәтләре, ризыклары белән ризыкландырып торучы Аллаһ субханаһу ва таалагә генә булса иде. Шәһадәт китерәм, Аллаһ Тааладан башка гыйбадәткә лаеклы хак илаһ юк, һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм дә пәйгамбәре. Аллаһ субханаһу ва таала Куръани Кәримдә әйтә: "Валиллаһил асмаул хусна фад'уһу биха". Аллаһның исемнәре күркәм. Аллаһның күркәм исемнәре бар, аңа шул исемнәр белән дугаларыгызда мөрәҗәгать итегез ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Аллаһ Тааладан 99 исеме бар, бердән башка 100. Кем аларның мәгънәләрен белеп, аларны ятлап, дугаларында кулланып, алар таләп иткәнчә яшәсә, җәннәткә керер дип әйтә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааладан исемнәренең берсе Әл-Гани, бай. Куръани Кәримдә Аллаһ Раббыбыз 18 аятта шушы исемне искә ала. Әл-Ан'ам сүрәсенең 133 аятында: "Ва раббукал ганийю зур-рахма", синең Раббың бай һәм рәхмәт иясе. Фатир сүрәсендә: "Я айюхан-насу антумул фуқарау илаллаһ, валлаһу хувал ганийюл хамид". Эй кешеләр, сез Аллаһка фәкыйрсез, мохтаҗсыз, Аллаһ ул бай һәм мактаулы. Луқман сүрәсенең 26 аятында: "Лиллаһи ма фис-самавати вал-ард, инналлаһа хувал ганийюл хамид". Аллаһка җир һәм күкләрдә булган барча нәрсә. Һәм Аллаһ ул бай һәм мактаулы ди. Әл-Гани, бай, хакыйкый байлык ул фәкыйрлекнең каршысы. Ягъни бай дигән сүз бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел дигән сүз. Һәм уйланып карасак, хакыйкый байлык ул Аллаһта гына. Чөнки дөньяда кем генә булмасын, нинди генә дәрәҗәдә кеше булмасын, нинди генә тау-тау байлыклары булмасын, ул барыбер мохтаҗ булып кала. Аның бар хаҗәтләре ризыкка, суга ул мохтаҗ. Ризык ашаганнан соң шушы ризыкларыннан чистарынуга ул шулай ук мохтаҗ. Ул ширли, ул дәвага мохтаҗ. Һәм һәр вакыт, һәр даим ул Аллаһ субханаһу ва тааладан ярдәменә мохтаҗ. Кеше нинди генә бай булмасын, ул барыбер бай дип саналмый. Хакыйкый байлык Аллаһта гына. Һәм бердән бер бай зат бар, ул безнең Аллаһ Раббыбыз. Аллаһ Раббыбыз бай дигәндә, ул бер кемгә дә мохтаҗ түгел.
Һәм ул һәр вакыт бай, аның байлыгы даими, һәм бер кашанда кимеми. Аллаһ Раббыбыз бай, бер кемгә дә мохтаҗ түгел, хәтта җир йөзендә булган барча мәхлукларны һәлак итсә, аның байлыгы һич тә кимемәс иде. Һәм аңа бер нинди дә зыян килмәс. Аллаһ Раббыбыз бай, һәм ул изгеләрнең изгелекләренә мохтаҗ түгел. Һәм аңа гөнаһ әһелләренең гөнаһлары, бузыклыклары зыян китерми. Чөнки ул бай. Qur'oni Karimda Naml surasida Alloh Rabbimiz aytadi: "Va man shakara fa innama yashkuru li nafsihi va man kafara fa inna robbi g'aniyyun karim." Kim shukr ita, ул o'zi uchun shukr itadi. Shukr ita bo'lgan ne'matlarga, Alloh subhanahu va taolaga dinda bo'lib, Allohning qo'shqanlarini o'tab, tiyganlaridan tiyilib, bergan ne'matlarni Alloh qo'shqancha qo'llanib shukr ita, ул o'zi uchun shukr ita deb aytadi. Ya'ni aning foydasi shusha ibodatlarining, izgiliklarining, shukrining o'zine aylanib qayta. Alloh аңа muhtoj түгел. Va man kafara, akim küfrlik qila, bergan ne'matlarga küfrlik qila, alarni Alloh qo'shqancha qo'llanmay, bozuqlikda, fahishalikda, nasharlikda qo'llana, Allohga rahmatlarini aytmay. Alloh narsa dey? Sen ayt, menim Rabbim boy ham yumart. Ya'ni munda da Allohga bir nindi ziyon kelmay. Va man jahada fa innama yujahidu li nafsihi innalloha lag'aniyyun 'anil 'alamin. Kim tirishlik ko'rsata din yo'lida, Alloh taolaga yaqinayuda, g'ibodatlarini o'tavda, ul o'zi uchun tirishlik ko'rsatadi. Ya'ni aning tirishligi o'zine aylanib qaytashaq. Bu dunyoda ham oxiratda ul ani o'zi tatiyashaq. Alloh ul g'alamlardan boy deb aytadi. Ya'ni barcha bo'lgan mahluqlar, Allohdan boshqa bo'lgan barcha narsadan Alloh boy, ul alarga muhtoj түгел. At-Taghabun surasida Alloh Rabbimiz aytadi: "Fakafaru wa tawallaw wastaghna-Alloh wallohu ghaniyyun hamid." Allar küfrlik qildilar. Allar dindan yarag'aydilar, boshlarini tortdilar, lekin Alloh boy bo'ldi. Ham Alloh boy, ham ul maqtovli dedi. İbrahim surasining 8-oyatida Alloh Rabbimiz aytadi: "In takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa innalloha lag'aniyyun hamid." Agarda siz ham yerda bo'lgan bütün zotlar küfrlik qilsalar, ya'ni Alloh taoladan yarag'aysalar, dinni qabul etmasalar, küfrlik, dinsiz bo'lsalar, Alloh narsa deydi? Fa innalloha lag'aniyyun hamid. Alloh ul boy ham maqtovli. Ya'ni Allohga bundan bir nindi ziyon da kelmay. Bütün kishi dunyo yer yuzida bo'lgan küfrlikka botsalar. Maning turunda bizni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan hadis qudsi keltiriladi. Muslim jeyintig'ida Allah Rabbimiz aytdi: "Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a." Ey menim qullarim, agarda sizning birinchilarigiz, ham so'nggilaringiz, kishilar, ham jinlar eng taqvo, eng izgi kishi kebek bo'lsalar barig'izda dey, bu mening mulkatimni bir nechikda orttirmas edi. Barcha kishi eng izgi kishi kebek bo'lsalar, kishilargina tugul, jinlar, bugungi kunda yashovchilar tugul, birinchilar, ham so'nggilar, qiyomat kuniga qadar yashovchilar borsida izgi bo'lsalar, Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Mening boylig'im bir da ortmas edi." Ya'ni menga bu bir nida foyda keltirmaydi. Ham hadisning davomida narsa deydi: "Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a." Agarda sizning birinchilarigiz, so'nggilaringiz, kishilar ham jinlar eng bozuq kishi kebek bo'lsalar, bu mening mulkatimni hech da kimitmas edi deb aytadi. Ya'ni bizning qilgan izgiliklarimiz, bizning qilgan gunohlarimiz Alloh subhanahu va taolaning boylig'ini orttirmaylarda, kimitmaylarda. Alloh subhanahu va taolo ularga muhtoj tugil. Bularga biz borasini da o'zimiz muhtojmiz. Alloh subhanahu va taolaga ibodat qilishga, namoz o'qishga biz o'zimiz muhtojmiz.
Намазга Аллаһ Раббыбыз мохтаҗ түгел. Ул аны арттырмый да, ул аңа зыян да китерми. Без үзебез моңа мохтаҗ, шуңа да һәрбер гыйбадәтне үтәгәндә без аны үзебез өчен үтәгән кебек үтәргә тиешбез. Чөнки ахыр чиктә без аның җимешен үзебез татыячакбыз. Аллаһ субханаһу ва таалагә бер нинди файда китерә алмыйбыз. Намаз укыганда соңгы намаз кебек укыган. Садака биргәндә хәерле, чиста ризыклардан, пак ризыклардан. Курбан чалганда яхшы, таза маллардан. Һәм Аллаһ субханаһу ва таала икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан китерә: "Я ибади иннакум лан таблигу наф'i фатанфa'уни ва лан таблигу дурри фатадурруни." Эй минем кулларым, юк шундый бер нәрсәдә сез миңа файда китерә ала торган. Һәм юк бер нәрсәдә сез миңа зыян китерә алган ди. Аллаһ субханаһу ва таалагә безнең гамәлләребез бер нәрсәдә эшли алмый. Һәм Аллаһ субханаһу ва таала бай, ул садака бирүчеләрнең садакаларына мохтаҗ түгел. Qur'ani Karimda Alloh Rabbimiz aytadi: "Va man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara." Kimdi soranlana, sadaqalarin birmi, Alloh аңа биргән ризыкны үзенә калдыра, закатларын чыгармый, мөмкинчелекләре була торып, башкаларга, фәкыйр мискиннәргә ярдәмен күрсәтми, соранлана, ул үзе өчен соранлана дип әйтә. Ягъни моннан Аллаһ субханаһу ва таалагә бер нинди зыян килми. Садаканы бирдеңме син, бирмәдеңме син, Аллаһ субханаһу ва тааля мохтаҗ түгел. Ләкин зыяны яисә әҗере синең үзеңә кайтачак. Бирдең икән, кыямәт көнендә син аны күрәчәксең иншаллаһ. Һәм бу тормышта да шушы биргән садакаң өчен Аллаһ Раббыбыз сиңа иншаллаһ ярдәмен һәм калган малыңда бәрәкәтен салачак. Әгәр дә саранланасың икән, ул вакытта шулай зыяны сиңа үзеңә. Булган малыңны Аллаһ субханаһу ва тааля һәлак итәргә мөмкин. Кыямәт көнендә дә җәзасын үзең күрәчәксең. Ничек аятларның берсендә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, тәрҗемәсе шул: кемнәр ди алтын белән көмешне туплыйлар, кыямәт көнендә шул алтыннары һәм көмешләре эрителеп, битләренә, йөзләренә, аркаларына шушы эрителгән тимер белән аларны бастырырлар дип әйтә. Аллаһ субханаһу ва тааля икенче бер сүрәдә әйтә: "Я айюхаллазина анфиqu, я айюхаллазина аману анфиqu мин таййибати ма касабтум ва мимма ахраджна лакум минал ард, ва ла таяммабул хабиса минху тунфиquna ва ластум биахидhihi илля ан тугмиду фиhi, ва а'ламу анна Аллаһа ганиyyun хамид." Эй иман китергәннәр, кәсеп иткән хәерле малларыгыздан садака чыгарыгыз. Аллаһ юлында сарыф итегез һәм без сезгә җирдән чыгарган ризыкларны да таратыгыз, бүлешегез. Һәм үзегез күзләрегезне йомган хәлдә генә алырлык начар, бозык малны садакага бирмәгез дип әйтә. Начар, бозылып биткән, үзеңә дә кирәк түгел, үзең дә алмыйсың. Күзләрне йомган хәлдә генә, күрмәгән хәлдә генә алырга мөмкинсең. Булай үзеңә алмас идең. Шундый малны бирмәгез дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Валлаһу ва а'ламу анна Аллаһа ганиyyun хамид. Һәм белегез, Аллаһ ул бай һәм мактаулы. Ягъни шушы биргән садакаларыгыз, сез аны уйламагыз ди. Шушы бозык малны бирдем дә котылдым дип. Аллаһ Тәгалә миңа мохтаҗ түгел. Ләкин моның азагы ахыры сиңа үзеңә әйләнеп кайтачак. Аллаһ субханаһу ва тааля бай, һәм ул бай аңа кимчелекләр китерүдән. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля бай һәм бер кемгә дә мохтаҗ түгел. Аңа бала да кирәк түгел, улы да, кыз да, ата-ана да. Лам ялид ва лам юлад, ул тумады һәм тудырмады. Һәм моның турында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Қалу иттахазаллаһу валада, субхана, хувал гани, лаху ма фис самавати ва ма фил ард." Алар әйттеләр, Аллаһның улы бар дип. Субхана, ул барча кимчелекләрдән пак. Хувал гани, ул бай ди. Ягъни ул бай, ул мохтаҗ түгел аның улы булуга. Аның нәселе булуга ул мохтаҗ түгел.
Лаху ма фис самавати ва ма фил ард. Күкләрдә һәм җирдә булган барча нәрсә мөлкәт аныкы бит. Ул бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Һәм ничек инде Аллаһ субханаһу ва таалагә тиңдәш китерергә мөмкин? Аллаһ субханаһу ва таала аңа тиңдәш китерүдән бай. Ул беркемнең ярдәменә мохтаҗ түгел. Ничек соң бер тигез куерга була кул белән хуҗаны? Ничек бер тигез куерга була бар кылынган, мохтаҗ, зәгыйф, көчсез затларны галәмнәрнең Раббысы Аллаһ белән. Барча нәрсәгә кудрәте җиткән, барча нәрсәнең хуҗасы, идарә итүчесе белән бергә ничек бер тигез бер рәттән куерга була, ничек аңа ширик китерергә була? Бу һичшиксез наданлык һәм адашу гына. Аллаһ субханаһу ва тааля бай. Һәм аның байлыгы даими, һәм ул үз байлыгын үз кулларына бирә бара. Лиллаһи ма фис самавати вал ард. Аллаһның кулларында, күкләрдә, Аллаһның кулында күкләрдә һәм җирдә булган барча нәрсә. Һәм Аллаһ ул бай үз байлыгын үзенә калдырмый, ул аны кулларына тарата. Кулларына үзеннән сорарга әмер итте. Ва кала раббукум уд'уни астаҗиб лакум. Һәм сезнең Раббыгыз әйтте, миннән сорагыз, мин сезгә биремен диде. Гадәттә без бу дөньяда карасак, кеше үзеннән сораганны яратмый. Хәтта кайбер очракта кеше байыган сайын ныграк саранлана бара. Әз генә өлешен дә чыгарга теләми. Әмма дә ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля ул бай, ул байлыгын сораганны ярата. Һәм ул әмер итте аннан сорарга. Сораганны ярату гына түгел, ул сорамаучыларга ачулы булып кала Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан шулай ук хадис кудси китерелә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Я ибади, лау анна аввалакум ва ахиракум ва инсакум ва джиннакум каму фи саидин вахид فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل في البحر." Әй минем кулларым ди, әгәр дә сезнең беренчеләрегез һәм соңгыларыгыз, кешеләр һәм җиннәр бер урында басып, һәрберегез миннән хаҗәтен сораса, үзенә нәрсә кирәклеген миннән ялварып сораса, һәм һәрберсенә мин бирсәм ди теләгәнен, бу минем байлыгымны бер дә киметмәс. Диңгезгә энәне батырып чыгарган кебек. Ничек энәне диңгезгә батырып күтәрсәң, диңгез ничек кимими, шулай ук Аллаһның да байлыгы кимиме. Аллаһ субханаһу ва таалядан сорыйк. Аллаһ субханаһу ва таалагә ялварыйк. Аллаһ ул бай, байлыкны Аллаһтан гына эзлик. Байлыкны таләп итеп, байлыкка ирешеп булмый. Аллаһның ачуы аша. Әгәр дә без хакыйкый байлык телибез икән, малларыбызда бәрәкәт телибез икән, ул вакытта байдан сорарга кирәк. Аллаһтан сорарга кирәк. Ул кушканча яшәп, тыйганнардан тыелып, безнең кәсебебез, эшебез Аллаһка гыйбадәт кылуга безгә комачауларга тиеш түгел. Ул вакытта гына без шушы байлыкларыбызның бәрәкәтен күрәчәкбез, бәхетен күрәчәкбез. Әгәр дә эш, мал, мөлкәт, гаилә Аллаһка гыйбадәт кылудан безне адаштыра икән, безгә комачаулый икән, димәк, безгә уйланырга кирәк. Һәм үзебезнең тормыш рәвешебезне үзгәртергә кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллаһ." Сезне малларыгыз һәм балаларыгыз Аллаһка гыйбадәт кылудан, Аллаһны искә алудан сезне тоткарламасыннар, сезгә комачауламасыннар дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Һәм аңлаганыбызча, безнең гыйбадәтләребез ул безнең үзебезгә кайта. Гөнаһларыбыз да безнең үзебезгә кайта. Шуңа күрә дә гыйбадәтләрне үтәгәндә, ничек без бу дөньяда матди гамәлләрнең, матди нәрсәләрнең дә үзебезгә дип эшләгәндә иң яхшы кыяфәттә үтибез, шулай гыйбадәтләрне дә без иң яхшы, иң күркәм гыйбадәт сыйфатта үтәргә тиешбез. Кеше кайчан үзенә дип эшли, шул вакытта ул иң яхшы итеп эшли, шулай бит. Моны барыбыз да без беләбез. Һәм синең гыйбадәтең дә сиңа үзеңә кайта.
Гыйбадәтне дә иң яхшы, иң күркәм сыйфатта үтәргә тырышырга кирәк. Һәм Аллаһ субхана ва тааля ул бай, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел, һәм үз байлыгын Аллаһ Раббыбыз кыямәт көнендә җәннәт бакчаларында ул кушканча яшәп, тыйганнарыннан тыелып, тәкъвалы бәндәләренә әзерләп куйды. Һәм әйтә: "Фәлә та'ламу нафсум ма ухфия лахум мин qurrati a'yun җазаан бима кану я'малун". Бер кеше дә, бер җан иясе дә белми, аларга җәннәттә нинди байлыклар, нинди нигъмәтләр, күзне бизәүче, күзне тынычландыручы нигъмәтләр әзерләнгәнен ди, кылган гамәлләре сәбәпле. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله